Гаилә учагы тапшыруы эфирга чыга башлаганнан, зур гаилә, мәртәбәле нәсел-нәсәбә хакында сөйләгәндә, тамашачыларыбыздан бу атнадагысының дәвамын күрәсе килә дигән фикерләрне еш ишетәбез. 26 минутка тулы бер тормышны сыйдыру катлаулы. 1 сәгатькә дә сыймаска мөмкин. Шулай да без берничә гаиләне берләштергән Хисмәтуллиннар хакында 2 тапшыру эшләргә булдык. Өлкән буынның гаҗәп зирәк фикерләре, уртак түбә астында бер туган абый иненең сыйышып гомер итү фәлсәфәсе, буыннарны барлау, өйрәнү кыйммәте, беренче чыгарылышта тәфсилләп җиткерә башланган фикерләр, икенчесендә мәхәббәт яшьләрнең кызыклы уйлары белән кушылыр. Ә мәхәббәт 18дә дә, 70дә дә мәхәббәт инде ул. Аның амортизациясе юк. Әтте шо эшлисең. Менә мин техникаларына йөргәч, кырда халыкларында йөргәч, әзрәк комбайнның барабанына тыгылса, ремине буксалай, мәсәлән, кайрып бәрә бит ул. Ана реминне куйганнар буксалай иттәргә, комбайнны җирмәсен. Анда әзрәк менә шуның өчен буксалай иттергән. Ул әйттеме, шо үтәләргә тиеш. Шундый конкретный дөрес уңган требует иттергән апагалактым. Шул гадәтләренә күрә әлхамдулиллах матур итеп яшибез. Бик инде ремин буксалай итмәсә, минем кырлар бар, шуганда китәм. Сәбәп бар, бер сүз әйтә алмыйм. Сахрага чыгып хәл җыясыз инде. Сахрага эшкә дип чыгып китәмен дә, булса булмаса. Яратасызмы? Моны бәлә. Әйе. Чей. Ку яратма инде. 51 ел булды бит инде бергә торганыбызга. Алхамдулиллах. Үзе яратам икәнсең? Аны яратмыйча мөмкин түгел. Ана. Ярата торгандыр ярата. Өмет итәбез, яратабыз. Яратмаса 51 ел торып булмас иде малай. Әти-әнисенең яратулы карашларын күреп үскән балаларның күңеле бу саф сада хискә үзеннән-үзе тартыла. Өлкән уллары Марс ярым әллә кайлардан эзләми. Күрше кызы Фазиләгә күзе төшә аның. Аллаһуга шөкер, иң чибәр һәм иң тыйнак кыз иде. Ирак йөрмәдек инде, аны алып, аны шулай тормыш корырга булдык. Ләкин мин хәзердә хәтерлимен, беренче озатырга баргач әйтеп куйдым. Әтәм, менә шундый минем теләгем бар, ничек карыйсың? Ләкин ничек кенә әйтсәң дә, мин үземнең бер таләпне әйтәсе килә. Мин нинди генә алтын хатын булса да, әти-әнияргә бер качанда авыр сүз әйттермәячәкмен. Менә шул таләп, бердән-бер таләп ул. Шуның белән әгәр риза булсаң, киләчәктә менә бу безнең аралашуны дәвам итеп, бәлки ниндидер бер җитди нәтиҗәгә дә килеп чыгарга мөмкин булыр дип. Ул вакытта ул дәшмичә калды, акыллы гына әйтеп юк та димәде, да димәде, ләкин раз юк дип әйтмәгәч инде, значит шул тәкъдимат белән ризалашкандыр дип уйлыйм. Мәктәптә бер класста укыдык, ул бит инде бик оста гармунчы, шунда активист инде аралаша идек, дуслар булып, аннан соң техникумны битергәннән соң без тагын да якынрак аралаша башладык. Бик җитди таләпләр куйган икән, очраша башласак, минем менә шундый шартларым бар дип. Ул шартларга тиз күндегезме? Әйе, без бит дөресен генә әйткәндә, һәркемнең хыялы була торгандыр инде. Тормышны күрәсең бит инде, безнең әни 35 ел кайнана белән яшәде, алар 1 минут эчендә әйткәләшәләр. Тормыш бит ул. Ансыз бармый. 2нче минутта утырып чәй ичәләр кара-каршы. Шул кадәр матур яшәделәр. Әниләр дә бик тату килендәшләре белән яшәде. И улы килендәше Аклим апа әйтә иде һәр вакыт. Мин килнем белән ышышмыйм әле, килнем белән ышышсам, малаемның башы авырта дия иде. Менә шул девизны мин тормышымда бик каты кулланам. Ул кайнанага карата гына түгел, бөтен кешегә карата. Килендәш белән ышышсам, иремнең башы авырта. Шунларга күрә алтын урталыкны саклап яшәргә тырышам. Аннан соң безнең музейда эшләгән иде Флора апа, ул әйтә иде. Фазилә, әйтә алдым дип шатланма, әйтә алмыйча калдым дип шатлан дия иде. Аның сүзе бер китап мәгънәсенә ия. Безнең әби әйткәнемчә, бик элекке кайналар битен строгый акча алар кулындайды битен булгач. Канна каныш туфрагыннан ди, мин инде киленнәр килгәч, үткәч сразу Зөлфирәнең
Bilenmi karakterin туры, честный, әйткән сүзен үти торган һәм требовательный шул. Көтсәмәй. Шуның өчен мәтән шит кеше балалары килә, әлдә килгән ничек характерларын бер булмый, мин сразу мәтән киленнәр яклы битте. Законны куйдым. Әби минем яклы булды шуның өчен. Без хәзер әби белән икәү, ул яңгыз. Шутка белән дә, дөрестлек белән дә семьяда шулай булгач, матур иттереп яшибез, Аллага шөкер. Киленнәр рәхмәт, әтиәнәләргә рәхмәт. Менә контрольдаттан бөтен нәрсәне ник алай эшлисез, ник булай эшлисез, мин шулай эшлим, булай эшлим дигән сүз юк. Бездә ник дигән сүзне кертергә кирәкми, һәм мин дигән сүзне. Мансур агайның хатыны белән булган әлеге килешүе ике киленгә дә ярап куя. Хәер, кайнаталары сүз әйтеп шелтәләү түгел, кырын караш та ташлаганы юк диләр үзләре. Зөлфир апа да кызым дип кенә тора Фазилә белән Илмирага. Аралар көйле булганда, улларының тормышы җайлырак тәгәрисен күз уңында тота әни кеше. Мансур абый әйтә, минем ди договор булды ди, әбиегез белән ди. Мин һәр вакыт киленнәр яклыгына булам диде. Шундый килешмәнең барлыгын беләде дигезме? Әйе, безнең әти һәр вакыт киленнәр яклы. Бик ярата ул безне. 20 ел килен инде мин сүзгә кергәнем булмады, Аллага шөкер, бик тату яшибез. Әти кызлар яклы инде ул, киленнәр яклы дип әйтә. Без нәрсә эшли башласак, мәшәкатьләнмәгез кирәкмигез диде, отменять итә как старший. Subhanallah, Азали. Бик матур музыкаль тукталыш булды бу, үзенчәлекле. Менә шушы музыкага да мәхәббәт. Анасын күрәм, монда кубокларда тезелеп киткән. Уку юнәлешендә дә алган урыннарың, призлы алдынгы урыннарың җитәрлек икән. Барысының да нигезендә нәрсә икән? Ул минем әтиемнең кичкенәдән гыйлем алуга, эшкә һәм менә шул музыкага да омтылышны әти тудырды. Чөнки менә күп кичкенә булганнан безнең әти гармунны алып, ул безгә сөйли иде. Мин үзем гармунны тотып, үзем анда без бит инде хәзер музыка мәктәпләрендә укыйбыз. Ул үзе тотты да уйный башлады, анда аккордларны җыеп, уйный иде. Без шауып йөри идек янында, анда җырлап йөри идем. Мин бик җырларга ярата идем. Азалияның әти-әнисе турында ихлас сөйләве Марс әфәнденең якыннарына булган мөнәсәбәтләренең күркәм кайтавазы. Өлкәннәр сүзе акылның үзе дигән халык әйтеменең гаиләдә чагылышын күреп үскән балалар газизләренә охшарга тырышалар. Гыйлем алуда да, аралашуда да, шөгыльләрдә дә, мавыгуларда да. Мавыгу дигәннән әтиләренең кичкенәдән милли бизәкләргә, аларны нәфис итеп эшләүгә хирислыгы улына, кызына да күчкән. Хәзер менә моннан аласың да. Менә моннан туп-турга китмисең. Менә шулай әзрәк китәсең дә. Менә шунда җиткәч, аннары моннан артка кереп, бу җирне итәсең. Бу туп-туры угыл безнең острый булсын өчен ярармы? Сез ничә яшьтә тәүге кат кулыгызга менә шушы инструментларны алдыгыз? Беренче тапкыр 7-8 яшьтәдер дип уйлыйм. Кичкенә чакта миңа әти куллап дигән билә иде. Аның белән мин кисә идем, рамочкалар кичкенә кулдан кисә торган әйберләр. Аннары инде әзрәк зурайгач миңа алдылар электрический лобзик. Аның белән инде күбрәк, күпкә матуррак, күпкә сыйфатлырак такта бизәкләре кисәргә мөмкинчелек килеп чыкты. Әти безгә кичкенә чакта акча бик күп бирми иде, тик кесә расходына инде. Шуңа күрә менә акча бер футболка бар, икенчесен матурны алырга телисең, менә сиңа такта, менә шуны кис, менә сиңа яңа футболка акча булыр. Бизәкләрне заказга да эшләгәнсез инде ул вакытта. Әйе. Авыл тулы безнең бизәкләр. Авылда да, менә хәзер Каюм Насыри музеенда да безнең кискән урындыклар да, кискәмияләр дә, узырлар да тора. Ир егетнең кулына шушы коралларны алу ансы табигый инде. Кыз балага нишләп менә шулай агач җене балтастасы булу осталыгы кагылган икән?
бик ауыр да түгел. Ул минем абый әйткән иде, мин 12 яшьтән электролобзик белән кисә башлаган идем. Һәм ул күбрәк антистресс кебек кискәндә тоела. Аның тавышы инде бар бераз. Ләкин ул тынычландыра да, аннары матурлыкны күргәч ул сөендерә дә. Шуның өчен мин әйтә алмас идем ул ират эшләре генә дип. Тормышта ират эше, хатын-кыз эше дип бүлү кирәк микән? Минемчә, бүлүнү булырга тиеш, ләкин бер-берегезгә ярдәм итү ул безнең инде Пәйгамбәр алейхиссәламның сөннәте. Әтиегез шулай булышамы соң үзе әниегезгә? Менә сез үскән вакытта Безне дә ул өйрәтте. Менә мужик кеше ул мужикның эше анарга, хатын-кызның хатынныкы. Мин инде сезгә менә сарыкны алып кайтып бирдем. Ул кискән, ул менә анардан ясаган, аның хәзер кисеп ашка салуын да мин инде эшли алмыйм дип әйтә. Аның гына сез инде эшләргә тиеш дип. Шуңа күрә безнең Азалия бер качанда чыгып кар керәгәне юк. Бер качанда мусор чыгарып түккәне юк. Ансы мигендә генә. Мин посудны юып алам инде, конечно, кайсы вакытта. Ну, алай булса да безнең инде шулай безне шулай өйрәттеләр. Ул бит начармы, яхшымы дип әйтеп булмый. Шулай безне өйрәтелде. Марат белән Азалияның шушы эшкә хирыслыгы уртак түбәгә берләшкән ике туганнарга да күчкән. Дөресрәге, алар бергәләп кайнарга яраталар. Шөгыльләр бер булу үзләренә дә кулай. Тәрбия чарасы да. әтиең белән менә аның абыйсы Марсавый кебек бер түбә астында яшәр идегезме туганнарыгыз белән? Бик яхшы теге идея дисәм, аны карарга булачак, әйе. Мин үзем сеңлем белән яшәй алам димәгә. Ике туганнар белән, двоюродныйлар белән? Азалия белән Маратова беләнме? Без бит менә яшибез бит. Һәр вакыт булышабыз. Зүрәниләргә бөтенебез тиелеп авылга кайтабыз. Умарта бергә карыйбыз, дустату яшибез дип уйлыймдыр мин. Кемдер өйдә булмаса, телефоннан звонит итәбез дә, каралы Мәдинә кереп каралы безнең газ сүнгәнме, кай вакыт онытылып ала бит инде ул. Миңа да шулай, мин дә шулай әйтәм, Азалия, син инде анда кырып кара. Әйе, или этләрнең кай вакыт без белмибез инде кем ашатты иртәдән, безнең график шундый юк инде. Әйтәбез, этләр ашатканмы, һәр вакыт сорыйбыз, сорашабыз. Булай бер үзең яшәгәч инде җиткертеп бетермисең бит инде. Буларны да нитергә тегел, моннан мең төрле эшләр. Менә без шулай ничек? Бүлешү рәхәтрәк инде. Бер түбә астында яшәр идегезме? Азалия белән. Ничек уйлыйсыз гаиләләрегез белән? Менә 1 сантиметрлы буш ара булса, ике ярт арасында яшәп булыр иде. Менә шулай кушылганда, ул инде бик иманлы кешеләрнең бик зур испытаниесе булып. Но аның Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәте дә шунда инде. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте дә шулай яшәүдә тыелган дип уйлыймын. Бер-берегезгә үпкәләп тормыйсыздыр инде туганнар арасында андый мөнәсәбәт юктыр? Үпкәләшү юк. Үпкәләшү юк. Менә кичкенә вакытта шундый безнең ситуация бар иде. Әти мине мәктәптән алып бара иде, 1-ме классмы ул, 2-ме. И сырый безнең Азалия туган иде генә әле. Мин үземә хотел инде энекәшне, братикны. Мин сестрым туды. Бәхеткә каршымы, кызганычка каршымы. И әти кайта да, без десяткада кайтабыз, цвета папирус. Әти миннән сорый, менә сеңелеңне яратасыңмы соң ди. Мәтәм, юк мәтәм, мин балконнан бәрәсем килә мәтәм. Туктады да, так улым. Шулай, ничек инде шулай. И мине сүгер урынына кирдек тә кибеткә, ул миңа мороженое алып китте. Алды да, менә улым, менә сиңа мороженое, ул синең сеңелең, син аны яратырга тиеш. Шул 2-нче классна бирле яратам инде. Балаларга ярый белән ярамыйны шулай яхшылык белән төшендерү, яратуны гамәлләр аша һәр көн тыйымлап гомер итү бәрәкәтлелекнең бер тамырыдыр. Яратуны һәр кем үзенчә аңлый дибез. Хисмәтуллиннар да бу сорауны үзенчә җаваплый. Очрашуларыгызны бик җитди шундый таләпләрдән башлагансыз хәләлегез белән. Шушы җитди фикерләр, җитди таләпләр белән генә яшәп бетеп була микән? Ул әле бит хис дигән нәрсә дә бар дөньяда. Әлбәттә инде бер инде хиссез кеше артына барып шулай шундый зур тәкъдимнәр ясап булмый бит инде. Ләкин хис белән, ләкин нинди генә хисле булсаң да, ата-ананың урыны менә шунда, гаиләнең урыны менә шунда икәнен аны күрсәтергә кирәк. Хис белән генә гаилә кырылып, бик күп кенә гаиләләр бит инде таркала бара. Әгәр менә шундый төпле дини кануннарга таянып корылсалар, ул бик
күпкә ныгырак һәм дәвамлырак булыр иде, әлбәттә. Аллаһка шөкер, бик матур яшибез. Әгәр ниндидер ошамаган әбер булса, ул ошамаган әбер турында үземнең фикеремне мин шул ошамаган вакытында түгел, берәкин яисә берничә көн үткәннән соң шул мәсьәләгә кайтып, әгәр кирәк булса әйтәмен, әгәр кирәк булмаса, ул мәсьәлә хәл ителгән була инде, ул үзенең фикерен аңлаган була, бу мәсьәләнең әһәмияте югала инде. Үзенә үзе чыгып кала бу мәсьәлә. Җайлап. Адәм баласы күңеленә мәхәббәт дигән хисен салган бит инде. Аллаһ Тәгалә шуңа күрә менә бу хисләр бер-береңне яратуны белдерү кирәк микән ул тормышта? Кирәктер. Җиңел сөйләшмичә генә яшәү, бер-берен күрмичә генә яшәү тоже инде кызык түгел. Сез яратам дип әйтәсезме соң? Мин һәркемне иптәшемне иртәнгәчтә торып, чәйләр эчертеп, озатып калам. Хәерле юллар теләп. Менә шул яратуның үзе инде. Тату яшәү өчен иң әүвәл нәрсә кирәк икән? Ничек уйлыйсың, менә яшьләр күзлегеннән караганда? Сабырлык, әлбәттә. Бездә монда бик шаунасак, анда ишетелә инде, әз генә ишетелә, шуның өчен сабырлык кирәк. Бер-берегезне сөйләшеп, аңларга, анда сразу кычкырып итәргә түгел, сөйләшергә кирәк. Һәм безнең шундый традиция бар. Һәрбер туган көндә без җыелабыз, өстәл янында Коръән укып, анда өстәлләр килә, шулай җыелабыз, ул бик ныгыта. Мондай аралашулар. Бик еш җыеласызмы шулай? Бергә. Бу инде безнең кыскача җыелу, зуррак җыелу, менә күптән түгел әнинең юбилее булды, анда 100дән артык туган җыелып, Аллаһка шөкер бергә менә гапляшып, шулай матур иттереп утырдык. Анарга кадәр әтинең юбилее булган иде. Бергә җыелганда шулай менә икегез бергә әзерли торган, килендәшләр әзерли торган ризыклар бармы? Традицион. Менә бер бәйрәм дә менә шушы ризыксыз үтми дигән. Без бик дус тату яшибез Фазила апа белән. Беребезнең кулыннан бер төрле ризык килсә, ул шуны әзерли. Минем кулымнан икенче төрле ризык бик килеп чыкса, мин аны әзерлим. Менә балалар, киленнәр, оныклар җыелып кайтканда, үзегезнең пешерә торган, яратып пешерә торган ризыкларыгыз нинди? Булдан килгән әйтәбез инде, алар безнең сырланып тормыйлар, нәрсә куйсам, шуны сыйлар, Алла рәхмәт булсын. Ник бу, ниттеге дип алай, буран җыермыйлар. Нәрсә булар, шуны сыйлар. Әни пешергән ризык иң тәмлесе бит инде ул. Шулай, һәрвакыт. Ул бик тыйнак кеше инде, шуның өчен без кайткач, менә бу өстәлдән күбрәк ризык әзерләп куйган була, әни. Һәм анда нәрсә генә булмый, ул һәрберсен ашатырга тели. Әни хаклары, әни дугасы сезнең өчен нәрсә икән? Инде үзегез әтиләр, әниләр булгач. Ул иң зур әйбер, җәннәттән дә зуррак әйбер була алмый, ә менә җәннәт әниянең аяк астында дигән тәкъдиматны сез инде күрдегез. Без аны шулай дип үзебезнең балаларны тәрбияләргә тырышабыз. Шуның өчен әгәр игътибар итсәгез, ниндидер әйбер эш кушканда, әни бит әле менә булсын кушкан иде дип миңа алар әйтәләр. Мин үземнең кушкан эшемне әнигезнең кушкан эшен эшләп бетергәннән соң эшләгез дип әйтәм, чөнки шәригатьтә әйтелгән 3 тапкыр баштан ук әнигез иң зур ихтирамга лаек бу дөньяда булган шәхес вә аннары гына әтиегез дигән. Һәм без инде нинди генә дәрәҗәдә булсак та, әни дәрәҗәсе күбрәк һәм шул тәрбияне балаларга да бирергә тырышабыз. Мөмкин булса мин дә бер ике сүз әйтим әле. Әйе, Мансур абый да бик тыныч кына утыра әле монда. Әни дә аның җегетләр, әнинең теләкләре дөньяда бик күбрәк кабул була дигән. Әтинеке уже бу дөньяда сразу кабул була дигән. Аларны да уйлап бетерегез. Ул дөрес, әниләрнең теләге кабул була. Алар кая барырга булса да ишәсәләр дә иртә белән звонит итеп, миңа халык әниләренә фәтва алалар, менә шунда барабыз, дувада тор. Ул бик күркәмеш, бик яхшы. Но күп кешеләр менә шулай әни дуа кыл диде. Ул бит дуа кылдың да, дуа кылгач аның үтәр өчен сәбәбен дә кылырга кирәк. Гадәттәгеләр өстән тотынып бу сорады да, шулай дип, сәбәбен кылмасаң, дуа бик кабул булып бетми.
Нарсын ішіне жиде қатылша бір қат кестегенлер мақсат қойғанда да, нәрсе іш башлаганда да баштан ойлап бітірге керек. Кімге нәрсе әтәресін болса, баштан ойлап, нешек үзіме шын айтсалар, нешек болар екен deyip, бітінісін ойлап, fikirlep, ahırdan hatta bu atmasına bir mertebe işleyenlerin analiz hesap yaşasın. Allah tilese bütün işte tertip, yalgıçlılar ezrek bulur diye olayım. Kesip bitmeyi nasip olmayın da, Marcel. Mine indi şol ata-ananın sözü zakon deyip kızlar kullana başladı. Мен aytkenler alar tarafından işitilmese ağıldan звонок келе indi. Şundan anlayayım demeyin. İşte kızlar özlerinin fikirlerin проталкивают. Әниге тиген аңнаталар да, әниге тиінде шалтыраткач işlemi болмай. Аның белән ничек дип әйтергә кирәк, манипулировать итәләр инде. İdare etü yolları bir jaylı iken mi Mansur abi? Главнокомандующийга аңнаталар да, әни инде илияти матур гына шалтыратып, улым шулайрак битәр ул дип. Менә идәрә итүде бик матур итеп әйтеп куйды да Марсель. Гаилә ушагы белән ничек идәрә итәргә икән? Uşakны сакларга кирәк. Uşak ул гаилә uşагы үзенә uşаклар бик күп төрле, но аларның бөтен системасы бар да бер төсле. Uşakны сакларга бөтенең дә шул uşакка өлешен кертергә кирәк. Ничек булса да күбрәк кешенең күңелен күтәрергә тырышырга, күңелен алырга кирәк, рәхмәт алырга тырышырга кирәк. Изгелек эшләп, рәхмәтләрне күбрәк алып, бер-беребезгә рәхмәтле булып, балаларга, семьяларга, күршеләргә, туганнарга бөтенебезгә рәхмәтле булып, шуларны эшләсәк, учак яначак, бөтенебез шулай учакка өлешебезне кертсәк, горючийны салсак, менә шундый шул вакытта учак сүнми дә, сүрелми дә, аның көлен генә алып торасың, яңадан эшләп торасың, менә шулай көлен алулары бит инде ул картайгач без китәбездер. Безнең буыннар калып, безнең буыннарны дәвам итеп, шулай матур иттереп яшәсеннәр иде дип Худайдан сорап торабыз инде Алла теләсә. Без бит инде әйттек, гаиләдә һәрбер кешенең үз бурычы, үз хокукы бар. Әгәр һәрбер кеше мин нәрсә эшләргә тиеш дип шул мәсьәләне һәр вакыт кайгыртып, үзеннән тора торган эшләргә тырышып яшәсә, миңа нәрсә эшләргә тиеш дип түгел, менә син тиеш дип, мин нәрсә эшләргә тиеш дип. Шул вакытта гаиләдә танышлык, камиллек, мәхәббәт һәм менә гаилә нәтиҗәгә китерә торган әйбер була дип уйлыйм. Бу йортка килеп кергәч, сезнең белән аралаша башлагач, тормышта да шәхсән үзем өчен дә һәм тамашачылар өчен дә кирәкле һәм кыйммәтле киңәшләр ишетелде. Әлбәттә, ул менә син тегеләйт, син булайт дигән форматта әйтелми. Менә үзегезнең гамәлләрегез белән шушы тормышыгызда милли бизәкләрне уеп, ансы да бик мөһим бит. Шушы бизәкләрне үзегезнең ике арадагы мөнәсәбәтләргә кертеп җибәрә алуыгыз. Менә шушы туганлык җепләре дә кояшка үрмәләгән нәфис гөл сыман камил булып үрелә. Сезнең балаларыгыз өчен, сезнең менә аныклар өчен дип әйтәм, хәтта күңелем дә тула. Иң тәмле ризык нәрсә ул дигәч, Дәүһәтинең сәхрәсендә үскән гөлләрне киптереп алып кайтып, шушы ике гаиләнең бергә кич белән үзебезнең бакчада үскән җимешләр белән тәмле ризыклар пешереп, уртага бөтенсен дә салып сөйләшү, менә шул безнең өчен иң тәмле ризык та, рухи азык та диләр. Безне шушы минутта караучы тамашачыларның һәрберсенең шундый рухи азыгы булсын иде. Мин бәлки булай күңелем тулып еларга да тиеш түгелмендер, әмма монысы минем менә шушы мизгелдә сезнең белән күрешкәч табигый хәләтем. Һәм мин үзебезнең иҗат төркем исеменнән сезгә зур рәхмәтләремне җиткерәм. Безне кабул итәргә ризалыкны биреп, шулай
җыелып бетә алганыгыз өчен. Бик зур рәхмәт. Һәм инде безнең киләсе гаиләләребез дә менә шулай дустанә булып, рухи кыйммәтләрне кадерләп, яктылыкка омтылып яши торганнар булса, без бик ихластан сөенеп сезгә килербез. Нинди гаиләләр булыр анысы? Монысын инде вакыт күрсәтер.